Алмаз Камаловка кадәр тарихны барлауны шул авылда укытучы булып эшләгән әтисе Җәүдәт Касимович башлаган булган. Авылдашлары да моны яхшы хәтерли. Алмазда инде әтисенең традициясын дәвам итеп инде Җәүдәт абый башлады инде аның авыл тарихын өйрәнергә. Менә монда һәйкәлне ул нитте, аның проекты буенча салынган авыл уртасындагы нинең. Аннарсын шул аның калган язмалары буенча инде ул Алмаз дәвам иткән. Туган авылларының тарихын чагылдырган китап басылып чыгуын ишетеп белсәләр дә, кыштыканлыларның күбесе аны нәкъ менә әлеге чарада кулларына алып карый алды. Нык шатланам мин бу көнгә. Мин бу мезгилләрне бик озак көттегәндә, но шатлык кичерәм. Подтолкнула просто моя любовь к истории. Я историю очень люблю, и поэтому я решил. Мой отец написал в свое время книгу «История деревни Кыштыкана», просто на основе воспоминаний. Я решил эту книгу углубить. Китапта шул авылда озак еллар хезмәт куйган башка кыштыканлыларның да истәлекләренә зур урын бирелгән. Ул төрле еллардагы фотосурәтләр, документлар белән баетылган. Авылның зур горурлыгы булган Галиуллиннар нәселе тарихы да киң итеп яктыртылган. Республикада бер гаиләдән 2 фән докторы чыккан бик сирәк гаиләләрнең берсе алар. Кыштыканлы авылы һәр вакытта яшәргә тиеш, яшәр иншалла Алла бирсә. Чөнки ул үзенең менә шундый китапка лаеклы авыл бер кайчанда җир шарыннан югалырга тиеш түгел. Китапның нәкъ менә Татарстанның Фәннәр академиясе нәшриятында басылып чыгуында Тәлгать Галиуллин һәм башка кайбер авылдашларының ярдәме зур булган. Шул авыл егете бүгенге көндә КФУда белем алучы Рәсим Минхаҗетдин да төрле архивларда авыл тарихы буенча шактый мәгълүмат туплаган. Үземнең туган авылымның тарихын да беләсем килә иде. Белергә теләү барлыкка килде дип әйтсәм дөресрәк бу. Һәм шуннан соң мин Алмаз абый белән Олимпиадага чыгып, анарга төрле сораулар биреп, бергә сөйләшеп, шулай эшли башладык. Китапны тәкъдим итү авылда зур бәйрәмгә әйләнде. Кыштыканлыларның шатлыгын уртаклашырга район башкарма комитеты җитәкчесе Зарина Сайфетдинова, төрле шәһәрләрдә яшәүче авылдашлары да кайткан. Чарада районның үзешчән артистлары чыгыш ясады. Татарстанның халык артисты Мирсәет Сөнгатуллин башкаруындагы авылым кыштыканлы җырын тамашачылар көчле алкышларга күмде. Буыннар бәйләнеше ныклы булган авылның киләчәге өметле буласына һич нинди шик юк. Чал Кыштыканлы авылы тарихы дәвам итә. Резида Гинәева, Лилия Мөбәрәкшина, Тимур Новиков, Нурлат хәбәрләре.